Фәрит Хәбибуллин, беләсез, менә быелны әйттеләр бит инде, туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип әйттеләр быел. Ә ул Фәрит Дускаем өчен, чөнки Дускаем дип әйтәм, без бер елга 41 елгылар. 41 шушы Дускаемның бөтен хыялы эше нәкъ менә быелгы безнең ил әһәмият бирә бит быел бер елны. Ә ул гомере буе шуңа әһәмиятен биргән җегет ул. Ул мин әлбәттә 41 елгылары алар күбесе менә бүгенге көндә исәннәр аның Фазгали Муллин, Ренат Харис, Радиф Гаташ, менә алар инде Җамил Әхмәтҗанов, алар инде Тәүфик Әйди, мәрхүмкәй менә шушы Тәүфик Әйди бөтен дөнья халкын, татар халкын дөньяга күрсәтеп, аның лаеклы бөтен милләтләр белән яшәгәндә үрнәк булып яши торган халык икәнен күрсәтергә теләде. Һәм менә кызганычка каршы 20 ел инде китә. Ул да май аенда туган, Фәрит Дускаем да май аенда туган. Мин абый дип әйтримме? Ну, Шамил Әхмәтҗанов та шул февральдә туган. Да. Ул инде Шамил, сен нәрсә агач тел, абый дип әйт. Мин синнән ничә айга алда туган бит дип. Шулай дигәннән менә ничә 10-15 ел шамасы үткән бит инде Фәрит Дускаемны киткәненә дә. Ә бит бергә һаман ул күз алдында, чөнки аның белән без очраштык театр училищесында да. Аннан соң татар иҗтимагый үзәгендә ул беренче рәтләрдә булып, татар милләте өчен җанын тәнен биреп эшләгән кеше ул. Sen bilen tanışma mezgilini hatırlıyorsunuz mu? Танышу мизгелен хәтерлим дип, мин аның бөтенсен ничек дип алай дип менә төп төгәл шулай дип әйтәсем килми минем. Чөнки менә шушы нидә танышу мизгел безнең шушы татар иҗтимагый үзәге милләт өчен көрәшеп йөргән вакытларда шуларда булды. Һәм инде ул театр училищесында эшләде. Шушы вакытта аның белән бергә хыялланган хыялыбыз музыкаль театр булдыру иде. Менә бу әһәмият бүгенге көндә дә минем хыялымда. Һәм менә әйтәм бит, әле Салих Сәйдәш музеенда бергә җыелып шушы бер эш башладык без аның белән. Шунда ул рөхсәт алып, Салих Сәйдәш музеенда репетициялар башладык без анда. Һәм шушы вакытта Зәңгәршәлнең теге Булат белән Мәйсәрә чырышкан җирләрен күрсәтеп, әле шунда булган музейга килгән кунак, эй, Аллага шөкер, музыкаль театрыбыз булачак икән безнең, менә талантлар үсә икән дип әйтте. Шу халыкта шулай дип әйткән иде. Һәм менә инде аннан соң мин анда нәкъ шул Фәрит Дускаем теләгән уйлар белән бер фикердәш булып, башмагым Ренат Хасанович, ул башмагымны алган булганда, миңа директор әйтте инде, аларны алганнар иде, куймыйлар багай. Барсам, чөнки җырларга кирәк анда, музыка кирәк. Шуннан соң мин Ренат Хасанов белән сөйләштем дә, ул әйтте, әйдә диде. Ренат Хасанов мине кабул итте һәм шушы башмагым чыкты. Хәзер бара бит ул театрда. Һәм менә анда балалар белән, оннан соң беләсезме, икенчесе нәкъ шушы нидә театр эчендә эшләгән вакытта мин анда вакытлы чыгышларым бит инде, теге пособничество дигән татарча әйткәндә. Шунда эшләгәндә Хануманы чыгардык бит шаккатырлык. Хөкүмәт аны газеталарга, телевизордан күрсәттеләр. Димәк, музыкаль театр булу мөмкинлеге бар. Һәм шушы минем хәзердә хыялым шул. Теге гомерләрен багышлап, бигрәк тә бүгенге көндә исән булмаган якын дусларым Тәүфик Әйди һәм Фәрит Дускаем Хәбибуллин бит инде безнең шушы кешеләрнең эшен дәвам итеп исән вакытта музыкаль театр булдыру хыялым бар минем. Беләсезме, ул теге нәрсә микән дип тормады, ул теге куям нәрсә бит, үзенең туры фикерен әйтте ул. Һәм көчле иттереп әйтте. Һәм бер вакытта да яраклашмады. Менә бу әйбер. Ул бит, чөнки мин хәтерлим әле, ул нидә теге театр эшенә килгәндә дә, ул бит министр белән безнең ул вакытта теге Зилә Рахимовна вакытыга, мәллә шул вакытларма. Шушы вакытларда аны махсус җибәрделәр багай театр эшләрендә эшкә. Чөнки аның бөтен методикасы, ул бит үзе сәнгать кешесе. Шуңа күрә шулай яшик. Шулай татар халкы бөтен дөнья халкы алдында үзенең батырлыгы белән дә, кешелеклелеге белән дә, бөтен милләтләргә ярдәмчелеге белән дә, шул яктан караганда минем уйлавымча, менә динебез дә, тормышыбыз да бергә булган вакытта, ул бөтен дөнья халкының матур киләчәге өчен
жауаплы халық деп қараймын мен. Шуңа күрә безнең бөтен ил җитәкчеләре булсын, бу нәрсәне дөрес аңлап эшләргә тиешләр. Менә әйткәнемчә, бөтен дөнья халкының, җир шарының киләчәге өчен татар халкының да җаваплылыгы турында сүз бара. Менә Фәрит абыйга нинди 3 төрле сыйфат әйтер идегез? Соң нәрсә дип әйтте, 3 төрле сыйфат дип аның ул бит инде үзенең фикере бар, сүзе бар, әйме? Аннары юлы бар, туп-туры юлы бар. Ул теге шиткә китеп түгел, туп-туры теләгәнчә алга бара торган кеше һәм үзенең фикерен һәркем каршыда әйтә торган кеше. Әйттем бит әле мин сезгә, ул диде, безнең министрлыклар белән булсын, министр белән булсын очраша торган кеше иде. Ул сөйләшә торган кеше иде һәм аның сүзен тыңлыйлар иде.